Хәерле көн Татарстан, хәерле көн безнең кадерле яраткан тамашачыларыбыз, газиз милләттәшләребез. Сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Бүген 30 ноябрь, чәршәмбе көн. Без сезнең һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне телибез. Гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле һәм кызыклы вакыйгалары белән танышыйк. 30 ноябрь көнне бөтен дөньяда йорт хайваннары көне билгеләп үтелә. Ул 4 аяклы дусларыбызга игътибарлы булуны искәртү максатыннан үткәрелә. Тарихка күз салсак, йорт хайваннары көнен үткәрү идеясе беренче тапкыр 1931 елда Флоренциядә табигатьне саклау хәрәкәте тарафдарларының халыкара конгрессында яңгырый. Россиядә йорт хайваннары көне 2000 елдан башлап халыкара хайваннарны саклау фонды башлангычы белән билгеләп үтелә. 1988 елның 30 ноябрендә Америка компьютер җиһазлары ассоциациясе бу көнне халыкара мәгълүматны саклау көне дип игълан итте. Башкача ул компьютер куркынычсызлыгы көне буларак та билгеле. Моннан 34 ел элек Морис дип исемләнгән челтәр корты эпидемиясе теркәлә. Нәкъ менә шул көннән башлап белгечләр мәгълүмати куркынычсызлыкны тәэмин итү турында ныклап уйлана башлый. Шулай ук бүген 30 ноябрь көнне химик корал куллануның барлык корбаннарын искә алу көне. Ул 2006 елдан башлап үткәрелә. Бүген тагын бер бәйрәм. Казан дәүләт яшь тамашачылар театрына 90 ел. 1932 елның 30 ноябрендә яшьтәшләр ровесники дип исемләнгән яшь тамашачылар өчен дип билгеләнгән беренче спектакль куела. Бүген исә Казан дәүләт яшь тамашачылар театры берсеннән-берсе кызыклы проектларны гамәлгә ашыра. Бу турыда тулырак без студиябыз кунагы Казан дәүләт яшь тамашачылар театрының иҗат һәм проект эшчәнлеге буенча директор урынбасары Сөмбел Мөхәммәтгалимова белән сөйләшербез. Сөмбел, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Айзилә, исәнмесез, Татарстан. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз сезне, чынлап та менә бит инде 90 ел инде узып та киткән. Әйе, бүгенгесе көндә безгә 90 яшь һәм без бүген юбилей үткәрәбез. Бүген юбилей кичәсе үткәрәбез. Әйе, әлбәттә инде Сөмбел, сез ул елларны хәтерләмисездер, ләкин шулай да менә тарих битләрен инде ачып карасак, безнең Казан дәүләт яшь тамашачылар театры нинди иде ул? Кайсы биданда урнашкан иде ул? Менә шул истәлекләрне уртаклашып киттек әле. Безнең театрыбызның тормышы бик катлаулы. 1932 елда театр үзешчән коллектив кебек оештырыла һәм профсоюзлар урамында, синагога бинасында алар үзенең иҗат юлын башлыйлар. Һәм 2 елдан соң 35 елда театр үзешчәнлек коллективы ябыла. Һәм инде Казан пионерлары Мәскәүгә хат язалар. Безнең Казанда, безнең шәһәргә яңа театр кирәк, без үзебезнең яшьтәшләр өчен спектакльләр уйнысыбыз килә дип. Һәм Мәскәүдәге түрәләр бу хатны ишетеп, бу театрны яңадан ачып җибәрәләр. Һәм 1940 елны инде безнең театр үзебезнең бинабызга, гостиный двор бинасына Островского 10, шунда күченеп киләләр һәм үз эшен яңадан башлыйлар. Сугыш вакытында безнең театрга Сталинград шәһәреннән Сталинград яшь тамашачылар театры артистлары эвакуация киләләр һәм безнең театр яңа сулыш алып, яңадан эшен башлап җибәрә. Шул вакытта инде безнең Казан артистларыбыз үз теләкләре белән сугышка киткән вакытта Сталинградтан килгән эвакуация килгән артистлар безнең инде артистларны алмаштырып торалар дип әйтик. Сугыш беткәчтен ярты труппа Сталинградтан килгән кире кайтып китәләр Сталинградка, үз шәһәрләрендә театр булдырырга, яртысы кала. Һәм шулар белән бергә яңадан эш башлыйлар инде. 1962 елда бездән Марсель Салимҗанов режиссер булып килә һәм 2 ел бездә баш режиссер булып эшли. 1996 елда безнең театр Идел буенда беренчеләрдән булып алтын битлек
премиясына лайык була. Безнең театрда, Хоманда, безнең фойеда аны күрергә мөмкин. Кунакка килегез. Авыр язмышы да бар. Театрның 1996 елны, шул ук елны 31 гыйнвар көнне безнең театрда пожар була. Һәм безнең театр ябыла шуннан соң. Ул вакытта безнең труппа инде төрле клубларда уйный, районнар буенча йөриләр. Һәм 2000 елны безнең театр яңадан ишекләрен ачкан, реконструкция үткәреп, яңадан эшли башлаган. Тулы көчкә эшли башлый. Тулы көчкә эшли башлаган. Иң мөһиме, әлбәттә, инде ул менә шушы эшләү дәрте, яшь тамашачыларга берсеннән-берсе кызыклы спектакльләр бүләк итү теләге ул бер вакытта да сүнмәгән һәм нинди генә авырлыкларга очрамасын. Сезнең театрыгыз әйме, ул һәр вакыт алга барган. Менә монысы инде әлбәттә афәрин һәм алкышларга лаек миңа калса. Бүгенгесе көндә инде менә чынлап та Сөмбел, сезнең театрыгыз тулы көчкә эшли һәм төрле кызыклы иҗади проектлар белән янып яши. Менә син инде шушы иҗат һәм кызыклы проектларның инде башында торучы буларак сөйләп китәле нәрсәләрне сез гамәлгә ашырасыз? Безнең театраль тормыштан башка балалар белән эш бик күп алып барыла. Бездә бик кызыклы экскурсиялар бар. Чөнки театрыбызның бай истәлеге безгә күрсәтер җирләр дә күп, күрсәтер әйберләр бездә күп. Аңардан башка инде без театраль фестиваль үткәрәбез. Поколение Next дип атала. Бер елны ул театраль фестиваль кебек үтсә балалар коллективлары өчен, икенче елны ул укыту форумы кебек үтә укытучылар өчен. Чөнки инде бездә безнең Россиядә театраль белгечләр, театраль укытучылары өчен белем йортлары юк. Шуңа күрә без бөтен Россиядән җыелып бер-беребезнең тәҗрибә белән уртаклашабыз һәм шундый форум үткәрәбез. Һәм безнең театрда яшь театраль белгечләр өчен проект бар. Ул дискуссионный клуб, әңгәмә клубы дип атала. Һәм без анда инде балаларны театр турында язарга өйрәтәбез. Күп кенә балалар театрга килгәч, спектакльне карагач, үзенең хисләре турында язасы килә. Күргән сәхнәдә булган күренешләрне үз аша үткәреп, аны кәгазьдә язасы килә. Һәм шуның өчен безнең инде белгечләр, безнең коллегалар алар өчен шундый клуб оештырдылар. Бу бер яктан бик яхшы, чөнки сез бит әле үзегез дә сизмәстән театраль тәнкыйтьчеләрне дә әзерлисез дигән сүз. Безнең Россиядә һәм Татарстанда театр тәнкыйтьчеләре шунлыкта исә Нияз Абыйглабов инде ул. Аларга бәләкәш алмашлар үссен дип, без аларны өйрәтәбез театр карарга инде. Һәм без йөрибез Тинчурин театрына барабыз, Камал театрына барабыз, Моң площадкасына да барганыбыз бар. Димәк, инде сез үзегезнең театрыгыз белән генә шикләнмичә, башкаларны да бизәлисез. Башка театрларга да чыгабыз. Ул балалар бик акыллы балалар, алар белән сөйләшү үзе бер рәхәт. Шул. Аннан соң инде безнең театрыбызда балалар өчен, кичерәк балалар өчен инде театр глазами детей дип аталган проект бар. Театр балалар күзлегеннән. Алар инде үзләренең рәсемнәрен төшерәләр. Кичерәк балалар, 7-6 яшьлекләр, алар яза белмәсәләр дә төшерә беләләр. Һәм шуңа күрә без аларның рәсемнәрен, спектакльләрне сәхнәдә карагачтан, алар үзләренең рәсемнәрен төшереп безгә алып килә алалар, яки безнең почтага җибәрә алалар. Менә бик кызык, әйеме? Безнең театр инде күп кенә фестивальләрдә катнаша. Һәм берничәсен әйтеп китәсем килә, ул балалар алтын битлеге кебек Арлекин дип аталган фестиваль бар. Ул Петербург шәһәрендә үтә. Без анда беренче урын алып,
ничек дип әйтим инде, абсолютный лауреат булдык инде менә быелгы елны. Безнең бик яхшы спектаклебыз бар, Иваново детство дип атала бу, Иванның балачагы. Без сезне бөтенегезне чакырабыз. Ул Бөек Ватан сугышы турында спектакль. Һәм без ул спектакль белән бер-ике көнлек кенә Олы балалар фестивалендә Безруков, Сергей Безруковның кулыннан алдык бик яхшы дәрәҗәле премия. Дәрәҗәле премия. Шуңа күрә безнең Казан дәүләт яшь тамашачылар театрын беләләр һәм Россия буенча да бик Калаш җыеп яршы алалар дип әйтим. Бик яхшы. Инде юбилейга әйләнеп кайтсак, сезнең бит әле бу атнада чынлап та юбилей атналыгы дип әйтергә кирәк. Һәм инде безнең тамашачыларыбызга да берникадәр афиша форматында сөйләп китсәң, бик яхшы булыр иде. Безнең юбилей мероприятиеларыбыз 22 ноябрьдән ук башланды. Беренче проект итеп инде без алдык тамашачылар белән сөйләшү, без тамашачыларның проектларын һәм идеяларын җыйдык. Безнең театрда ни күрәселәре килә? Нинди спектакльләр бирергә җитми? Нәрсә күрәселәре килә? Бик кызык булып китте әле бу. Безнең театр бит яшь тамашачылар театры буларак бөтенесе дә уйлыйлардыр бездә теге куяннар, шунда аюлар кенә уйныйбыздыр дип. Юк, алай түгел. Без инде олылар, ничек дип әйтим инде. Ничә яшьтән? Сезнең яшь чикләве ничәдән ничә яшькә кадәр? Без үзебезнең сайтта һәм рекламамызда әйтәбез инде от 0 до 100 дип. Чынлыкта исә инде төрле яшьтәге тамашачыга безнең театрда спектакль бар һәм олы яшьтәге тамашачылар өчен дә бар күп спектакльләр. Без әле театрдан тыш проектларны да гамәлгә ашырабыз. Безнең якында гына бар пространство истина. Анда безнең спектакль үтә. Аңардан бары безнең бар спектакль прогулка. Вот. Аннан соң безнең иң төп имиджевый проектыбыз дип әйтегәндә ул театраль трамвай. Сез күргәнегез бардыр, Казан шәһәрендә кем кунакта булганы бар һәм ләкин дә кем Казанда яши. Театрлар төшерелгән 5 номерлы трамвай йөри. Һәм ул трамвай сәгать 11-гә хәтле йөри дә, 11-дән соң анда башлана спектакль. Безнең Казан дәүләт яшь тамашачылар театрының спектакле. Ул атала төнге трамвай дип. Без аны атнасына 2 уйныйбыз. Билетлар нык тиз сатылып бетә, чөнки трамвайда урыннар бик әз, анда 22, 25 кенә урынмы. Менә шуңа күрә сезне тоже чакырып калам. Карагыз, трамвайда спектакль бар, Вот, шундый проектларыбыз да бар инде. Булар әлбәттә инде заманча кызыклы проектлар. Заманча. Без шул форматта эшлисез, шуңа басым ясыйсыз дийтек. Урысча әйткәндә, много со времени барабыз инде. Безнең театрда мөмкинлекләре шикле балалар белән эш алып барыла. Безнең студия бар, Создавай театр дип атала. Безнең инде театраль педагог Дарья Хуртина алып бараны. Үзе ГИТИСта укый, аңа зур сәлам, кайтып җитәлмәде безнең юбилейга. Шул проектны хуплап безгә күп проектлар килде һәм безнең театраль студия Ихлас дип атала Казанда, бик яхшы театраль студия белән бергә. Вот менә 22 ноябрь көнне без инде ул проектны эшкә алып бергә шул Создавай театр һәм Ихлас белән яңа проект төзеп 2нче елны Лаберса спектакль күрсәтәбез инде шул студия белән. Иң күп карала торган спектаклегез нинди сезнең? Иң күп карала торган спектакль алар төрледер инде. Әйдәгез, балалар өчен дигән спектакль бар. Безнең инде 2 режиссер әйтеп китәм. Безнең баш режиссеры бу Родион Тимурович Букаев һәм икенче режиссерыбыз Лилия Ахмедянова. Лилия Талгатовна Ахмедянова. Ул юбилей кичәсен бүген оештыра. Аңа зур рәхмәт. Уңышлар телим инде аңа. Безнең балалар өчен иң каралган спектакль инде бу Лилия Ахмедянованың спектакле «Удивительный чердак». Ул музыкаль спектакль. Шулай чакырып калам, килегез.
зурлар өчен ул «Зимняя сказка» дип атала. Бұл Туфан Имамуддиновның спектаклі, біздің элекеге баш режиссерыбыз, хәзер ул Тинчурин театрында баш режиссер булып эшли. Ул спектакль, наверное, олар өчен иң каралган спектакльдер. Кассовый дип әйтик. Безнең инде декабрь айы яңа ел тамашаларына да бай, бүтән театрларда кебек, бездә дә яңа спектакль чыга. Ул «Кыш китабы» дип атала. Габдулла Тукай әкиятләре буенча безнең яраткан режиссерыбыз Диана Азгат Мустафарованы куя. Һәм без сезне шул спектакльгә чакырып калабыз, килегез. Сөнбәт, бүген бит инде зур бәйрәм. Казан дәүләт яшь тамашачылар театрының 90 еллыгы. Шуңа күрә инде син рәхәтләнеп безнең студиябыздан үзеңнең яраткан хезмәткәрләреңне әлеге бәйрәм белән котлый аласың. Рәхмәт, Айзилә. Хөрмәтле Казан яшь тамашачылар театры хезмәткәрләре, коллегалар, артистлар һәм цехларда эшләүче безнең театрга тормышларын багышлаган кешеләр, сезне чын күңелдән котлыймын һәм сезгә бәхет, шатлык, тазалык телим. Алга да яңа уңышларга. Амин, амин. Бик матур теләкләр, бик зур рәхмәт Сөнбәт, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Театрга әлбәттә уңышлар телибез. Һәр көнегез елмаюдан башлансын, бер-беребезгә игътибарлы булыйк дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубулашабыз. Иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телеканалының милли тапшыруларын карарга онытмагыз.